көрәчүрәппит бүгүн браһанниктагы сәһен сәргәк сәһен түһүргәбитигер бүгүн оржыттыр биһиги биир дойдулааппыт Алгыстан Аппанас уола Александр Афанасьевич Друзьянов бионан билебит эргәйлер. Ода Александр Афанасьевич атын бу сакалы көрбүт паспарыгар. Жа Александр Афанасьевич бастатан туран эгин агалар күннәреннән ититигистинлеге агырды дибит. Онна бу төрәбит төрбәгәр, элгәгәр үктәнән, төрәбит сирен борунан, сылгынынан тыгынан тоқтаны сүттен көтөгөллән келен олорогын. Онна бу биһиге кәйдер Александр Афанасьевич бу сүбе соргутылларын, алгыстак сүбелерин истәмитәне огыз астындыбыт, дуайдыбыт. Онна жабу тутанлан бу бәйбит бу тәттик итиктар бутуга каян даганы эппеттен барыга дембит жа кепсетен эребит. Александр Афанасьевич эн билеген тугунан жаргыр хаҗаны, билеген тугу үлелигини. Бүтү күннән инде бар жану гәйм жан хәргәтә гәйвин дойдуын кәлән көрәстә астына дуя җабын, үй суы хәне улар куппын сүрбен бәвәркәтә санавы сырдата тупсаран дия. Онотта бүгүн нахачук ихиракка шети болла, өбүгө туһунан куту сүрбө бүтү идагал туһуна гәшетти бит. Онотан бу билеген общественная палатага, общественный контроль хайсхатыр үлелебит. Бу болана судулардан гәмия тәрәһәнетне нерканны бит. Онотта индикеттүгәр олукка жахакка бардыгар жон хәргә кыттан көрөн истен иддихер бу хитиме терилен үлләнер хакырыгар, у нас Россияны федеральный хокук иддилне чечтне. Онда үлелер. Ондан бем баханавынан хакылы эйгәгә төрдәге битигәр бу идагал хибетнән терьерлендердән хаҗыбын республика иддине. Онда өбүгә уяна дияр бу идәләхсеннәр гытта киндәр үлеләрен терисигә алтыга улустарга, нехилектәргә хаҗабы. Салгы маннык ыйтык беребит. О курдук билеген касбитти, бу саха киттен, осыннан ыллары жекеркени самай толкутар уголога итите була. Бу маннан сүбелән. Отын уголога эркеһи бу олох жахак туллар тутауллады. Онан уголаттар бутын үтөманы жоннор, майгылах, хигидилах, онда бете эрелләр болорга итекке пары кахалдыктыннада уста хүбебитнен арас түмсү, арас эби жарктарынан, уһуяннарынан үлене хавардан эбен үччаттар бүтүн онно түмен үлеттакпитне, үлләтакпитне ордук табгастак болот. Анан ого бетерелләр болоргар болгом тууруханада, оннотон өйнө ханатынан тутунан сүрүнөн бу мин диен бетереп бетне халан ологон тупсаран, өйнө сайдан таксаргар арас хайскалар билеген элбәтләр. Бу элгәгә хакылды балаган тутуллар, онда нахачы хайскалары бүген әмия хүбелесте бит. Мин баһанам диен бу долан тарафыма дәдүтөр келән эдер эрчүндә аныгы токуйда, ондаттан олуктактыллар ол әмия үчтәре түмен. Бу үйнә хайдар хаста олоры арас хайскалар уяннары ыттагына эттәне тындагында бир хангыт бар җиргә хамсаһан таксыга бигәннәптән күскеме булып бут. Аны үя техникатынан интернет сетемнән үбәр белән бит окудык бия улустар гәмәтинлек багалакчыны гытта түмсүләр гытта биләһә. Иде кепсетин истен орон колобракас биттеги эбүгелергә чугы булганы жа алып бутун каяндагы ата җыктак күндә динде. Иде эмечө багаятиндер, онан биге улаттар бут, жаннар бут, осеннан жекерген, кыз бите жекерген бу окторун, алыттарын ата җалдарга өбүгеле чугы хылдарын тонын мекратык хылтаты. Бу орто турудойдуга кихи бар булланы, олата кине бүгеләк булган бар. Ол диген өбүгеләргә кихи өрү мактан хаҗjakта хигүриөхтә, эһиге бар булган дип орто турудойдуга келем ологолорон аяту таһиҗҗавидде. Итинне хатар хүрүн хылор. Оннан бу өбүгеләргә манлан, аханан күндүләр, серин томун толорор булланы,
биге туруктаах болар. Оларда кинни арчылыы дер күстере чугахылдар. Оны бу олоққа баганаларын үтүе сырдык санаалар олоққа кирергер күскеме болулар. Суулларын истерин арыйын берелер. Анан бу айылга оголору болар бытына хакалар, эбилер битер билеген дә үсө ураты болгонту ураммат бәбит эйгебитин арыян бу ужору тумнаммыт үлелән ханнан жарктанан аян тутан ден хашүддик айымлахтык кеһи күннет олордогона протоколдын хиха. Аны бу ычаттарбыт, улаттарбыт итинне холгыктынна тактына келлахтарда барта нахашүй болу демин эренем. Александр Афанасьевич я улахан лени таҗагы. Ите кепсәңиттен мейттәкка. Ите эми улахан түктәк толкуттан, үрүттән көтүттән тахсыр бителе. Онан булларны мәннеттен итәбен. Бу Алкыстан, Аппанасула, бу үлелерин бу бараны хилерин, хорогулерин түмүгүн, еген түмен кинеге таарында. Жоңга мен тирене багылы текепсирин тирене багып. Онан бу үле түмүгө хаятаганы рокка мехтатылдык так болу ди. Бул бара хандыгын. Онан индикетин онун булан барда. Нахашүй эти болла. Хәзер сулырда эдә гуат харакка дикән. Андык нада бәвулла билен. Туар үле боллагына туара. Үле түмүгө көстөр. Кеһи туара үле ханды болла аны хурукка бижеккә тистәгәнә Жон Хергонлан көрдөгөнө туханын. Үлелерге туханы болду. Жон туханы. Один тон динен холунун көрөк кахат булмай. Оны бихерге битегере метре хендер бусталы бок баралар утун ана битеме бу санаа киттегене tokkui киттегене бу эктере бителгегер керенеме тугары терехинде бит терехинде терен барарын буллар хылгатада болу не бу терехинин жебен tokkui гунам бу оны некегер ме тугары терен буллар бен ачый бу итеме эме бир багана курт онан барын бериме tokkui көркүндөрүндү мактап. Это бу хакылы баландылыгыттан хавырдым. Онда асыка амастайник бу тутулла туран истемен хүлгем кадагылды бите. Хаянда баран көрүм алтыгым дем ханамын деп асыка хаян гавлин дишкалат неле баглыга эти үлене ханна билгендерен меңе берени туттар бүтеремеде юбүтүн көппүтүн. Ондан да барытын өсөтөгөл бу үбүлейдә хылдан ититиштиңник адлар турамын бу төрүттүгө ратүлбәдә алтыгым ден ханыгына. Александр Афанасьевичка ар айылаттан айтарылах түбүктәк айрылагар сетихилере багарабыт. Уанна суолун Алкыстах бу айымлах үлен күйөгөнен чекиттен багасанак нетебит дробияны барда этеме болду. Мактал барыктыгар бары түйнекте.